Үзебезнең авылда туган җыр, авылыбызның исеме Кәләй авылы дип атала. Җырыбыз да шундый, Кәләй авылы җыры дип атала. Бу җырны инде мин яшь чагыннан бирле, бәләкәй вакыттан бирле җырлыйм. Гомер буе җырлыйм дигән була инде. Гомер буе җырлыйм дигән диеп була инде, әйе. Вот, шушы гомергә хәтле мин аны бик яратып җырлыйм. Бер дә бер дә истән чыкмый. Шул хәтле якын инде ул миңа җыр. Авылыбызны якын булган кебек, җырымны да бик яратып, беренче конкурсларда лауреатлар исеме алдым шушы җырны башкарып. Менә тыңлап карагыз әле. Кәләй урамнарылай, озын урам, баш башында тимерлә, ай-һай.